Хөрмәттә Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина. Казанда Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов Республика Дәүләт Советына еллык юллама белән мөрәҗәгать итте. Ул киләсе елга республика үсешенең төп юнәлешләрен билгеләде. Толырак алдагы язмада. Республика рәисе Рөстәм Миннеханов киләсе 2024 елга Татарстанның төп үсеш юнәлешләрен билгеләде. Республика Дәүләт Советына еллык юлламасы 1 сәгатьтә 10 минут дәвам итте. Һәм әйтергә кирәк, һәр татарстанлының тормышына кагылышлы бик күп өлкәләрне кылычлады. Төп темаларның берсе махсус хәрби операцияга багышланды. Биредә махсус хәрби операциядә катнашучылар, шулай ук хәрби династиялар вәкилләре дә бар иде. Республика рәисе барлык җаваплы министрлыкларга һәм ведомстволарга, мобилизацияләнүчеләргә, хәрбиләргә, аларның гаиләләренә ярдәмне дәвам итәргә күрсәтмә бирде. Әгәр дә гуманитар ярдәм турында сөйләсәк, Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, безнең республикадан 4000 тонна гуманитар ярдәм җибәрелгән. Бу татарстанлыларның да зур хезмәте. Гуманитар ярдәмне җирлекләрдә, районнарда, авылларда оештыручылар да чакырулы иде. Шулай ук республика рәисе еллык юлламасында милли мәгариф мәсьәләләрен дә күтәрде. Ул ике дәүләт телен куллану өчен бөтен шартлар тудырырга кирәклеген ассызыклады. Бу мәсьәләдә укытучыларның роле биниһая зур. Залда остазлар, укытучылар да бар иде. Туган телләрне сыйфатлы итеп өйрәнүне балалар бакчасыннан алып, югары уку йортларына кадәр тәэмин итәргә кирәк. Гомумән тел мөхитен формалаштыру муниципаль һәм дәүләт хакимияте органнары төп бурычының берсе. Мондан тыш, ике дәүләт телен куллану өчен барлык шартларны да булдыру мөһим. Юлламаның төп темалары арасында халыкара сәясәт, Татарстан икътисады. Тулайым алганда бөтен ил икътисады тотрыклы. Бүген хезмәт куя торган барлык предприятиеләрендә бу эшкә зур өлеше кергән. Рөстәм Миннеханов әйтүенчә, бу предприятиеләрнең берсе дә ябылмады. Үзенең хезмәткәрләрен, җитештерү темпларын югалтмады. Киресенчә, үзләренең икътисади күрсәткечләрен күтәреп, шуның белән Татарстан икътисадын яхшырталар. Алдыбызда төрле өлкәләрдә күп бурычлар тора. Без аларны бергәләп һичшиксез үтәрбез дип ышанам. Безнең көчебез тырыш булуда, талантлы кешеләребездә, өлкәннәрне хөрмәт итүдә, туган илгә булган мәхәббәттә, гаилә кыйммәтләрен һәм мәдәни традицияләрне саклауда. Шулай ук Рөстәм Миннеханов республикада медицина ярдәме системасын яңарту, югары медицина технологияларына өйрәнү, балалар тууны арттыру, гомерне озайту буенча күләмле эш башкарылганын билгеләп узды. Кешенең иң зур байлыгы сәламәтлек. Аны саклау бурычын без чын профессионалларга гына ышанып тапшыра алабыз. Табиб зур фидакарлык таләп итүче һөнәрләрнең берсе. Быелгы еллык юлламасында республика рәисе тормышның барлык өлкәләренә дә аерым игътибар биреп тукталды. Яңа йөкләмәләр куелды. Татарстан халкының тормышын тагын да яхшырту бурычы билгеләнде. Юлламаның көтелгән яңалыгы киләсе 2024 елның фәнни технологик үсеш елы дип билгеләнүе булды. Республика рәисе нәкъ яшүсмерләр һәм балалар фәнни үзәкләренә, фәнгә һәм балаларны әзерләүгә зур игътибар бирелергә тиешлеген ассызыклады. Илмира Җәләева, Чулпан Амири, Ринат Сахибгәрәев, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. 150 ел элек 1873 елның 31 майында император Александр II-нең югары буйрыгы буенча Казан ветеринария институты ачыла. Бүген исә Бауман исемендәге Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясе илебездәге иң өлкән уку йортларының берсе булып санала. Әлеге югары уку йортының коллективы дистәләгән фән докторлары, доцентлар, йөзләрчә белгеч, меңнәрчә студент. Ул күп илләр белән элемтәдә тора. Шушы көннәрдә генә әлеге уку йортының 150 еллык юбилей уңайыннан тантана булып узды. Әлеге чара турында тулырак безнең киләсе чыгарылышларда карый аласыз. Бүген Татар театрынан нигез салучыларның берсе һәм күренекле драматург Кәрим Тинчуринның туган көнендә аның исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында 90-нчы юбилей сезоны ачыла. Бүген ул җирләнгән Архангел зиратында драматургны театр әдәби һәм сәнгать җәмәгатьчелеге, Республика мәдәният министрлыгы вәкилләре искә алып, каберенә чәчәкләр салачак. Кичке 6 тулып 30 минутта Нәкый Исәнбәт туплаган татар халык дастаны буенча Туфан Имаметдинов куйган Идегәй спектакле белән театр юбилей сезонын ача.
Шул ук вакытта татар дөньясы зур югалту кичерә. Халкыбызның моңлы сандугашы, Татарстанның халык җырчысы Флора Сулейманова вафат. Ул 1939 елның 10 мартында Кама-Тамагы районының Искебарыш авылында туа. 2006 елда аңа Татарстанның халык артисты исеме бирелде. Җырчы Татарстан радиосында да эшләде. Аның белән хушлашу бүген Мәрҗани мәчете каршында 12 сәгать 30 минутта була. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе коллективы да Флора Сулейманованың туганнары һәм якыннарының кайгысын уртаклаша. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңалыклар чыгарылышы тәмам, алда вагыз, аннар эфирны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Бүген тамашачы үз иткән көттөрмәсәк иде әнкәйләрне, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып җырларын сәхнәгә алып чыгучы Татарстанның атказанган артисты Вадим Захаров белән кызыклы, ихлас әңгәмә карарга онытмагыз. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага сау булашабыз. Исән-имин булыгыз. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-сызыкча.tv.ru сайтында. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Гаиләдә бала туу зур сөенеч. Ул безгә Аллаһы Тәгаләнең зур бүләге. Шул ук вакытта бала тәрбияләү олы әманәт. Бүгенге вәгазебез бала тәрбияләү хакында. Ни өчен бала мине тыңламый дип атала? Аны вәгаз телевизион ачык конкурсына Болгар Ислам академиясеннән Ойназ Зарипов яздырып җибәрде. Ни өчен бала әти-әнисен тыңламый? Иң беренчедән әти-әнисе үзеннән сорарга тиеш. Менә мин үземнең балама дөрес тәрбия бирдемме? Менә мин үземнең баламны халал ризык белән ашаттыммы дип, әти-әнисе үз-үзенә җавап бирергә тиеш. Чөнки хәзерге вакытта балалар безне әти-әниләребезне тыңламый. Ни өчен? Иң беренчедән. Чөнки без аларга дөрес тәрбия бирмибез. Һәм икенчедән, без аларга халал ризык бирмибез. Ягъни халал ризык белән балаларыбызны ашатмыйбыз. Халал ризык белән тәэмин итмибез. Шуның аркылы безнең балаларыбыз безне тыңламый һәм ислам динен дә өйрәнергә теләми, кызганычка каршы. Бу бик зур проблема, актуаль проблема хәзерге вакытта. Һәм безгә, олы яшьтәге кешеләргә, әти-әниләргә нәрсә эшләргә кирәк соң? Иң беренчедән без балаларыбыз өчен үрнәк булырга тиешбез. Без әти-әниләр буларак балаларыбызга дөрес үрнәк күрсәтергә тиешбез. Менә без нәрсә баладан телибез? Иң беренчедән без шушы әйберне үзебез эшләргә тиеш. Без балага әйтәбез икән: "Әйдә улым, кызым, намаз укы әле." Менә 5 вакыт намаз укырга кирәк. Әмма ләкин без шушы намазларыбызны үтибезме? Яисә үтәмибезме? Әгәр дә без үзебез намазларны укыйбыз, Коръәнне ятлыйбыз, Коръәнне укыйбыз, уразалар тотабыз, яхшылыклар кылабыз, яхшылыклар, изге гамәлләребезне эшлибез икән, димәк безнең балаларыбыз да безгә карап үрнәк алачаклар, иншааллах. Шуңа күрә иң беренчедән без үзебез балаларыбызга мисал күрсәтергә тиешбез. Һәм шулай ук Аллаһ субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә Тәхрим сүрәсендә әйтә: "Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я айюхаллазина аману қу анфусакум ва ахликум нара." Ила ал-ахирил ая. Ягъни шушы аятның башында, Тәхрим сүрәсенең аятында Аллаһ субханаху ва тааля мусульманнарга нәрсә дип боера? Әй сез мөмин мусульманнар, әй сез иман китергән бәндәләр, үзегезне һәм үзегезнең гаиләләрегезне уттан саклагыз.
Ничек моны аңларга? Ничек бу аятны без аңларга тиешбез? Галимнәр әйтүенчә, без үзебезгә һәм балаларыбызга дөрес тәрбия бирергә тиешбез. Ислам дине буенча, менә ислам дине ничек безгә боерды? Без шушы ислам шариат буенча балаларыбызны тәрбияләргә тиешбез. 7 яшьтән балаларыбыз намаз укырга тиеш. Дөрес әдәп, дөрес әхлак өйрәтеп, үрнәк күрсәтеп, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям сыйфатлары турында үзебезнең балаларыбызга, хатыннарыбызга һәр вакытта без сөйләргә тиешбез. Һәм без ирләр буларак, балаларыбызга да, хатыннарыбызга да шушы әйберләребезне аңлатырга тиешбез. Чөнки ул безнең вазифа. Ата-ана алдында торган иң зур бурыч балага дөрес тәрбия бирү, кичкенәдән күркәм әхлак сыйфатлары булдыру, аларга хәерле тәрбия биреп, бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһның рәхмәтләренә ирешерлек итеп яшәргә насыйп булсын дип, бүгенгә саубуллашам. Исән, имин булыгыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.